Ehing şeflere, tatar yaşlara, alga barabız, birge biz buldarabız. Ehing şeflere, tatar yaşlara, alga barabız, birge biz buldarabız. Инде сынам дигәндә, бар җаныңны урып дигәндә, кешене өмет яшәтә. Сәлам егет кызлар, бүген безнең кулларыбызда символик тасма. Әлеге рәсемдәге символик тасманың нәрсә аңлатканын син беләсеңдер дип уйлыйм. 4 февраль бөтен дөнья яман шеш авыруына каршы көрәшү көне. Онкология кешелек дөньясында иң зур проблемаларның берсе булып кала бирә. Саннар да шул турыда сөйли. Сәламәтлек саклау министрлыгы күрсәткечләренә караганда, хәзерге вакытта Татарстанда яшәүче һәр 37 кеше онкологиядән дәвалана. Авыруны вакытында ачыклап дәвалану курслары алса, кеше шушы яман шир турында онытыр дип 85-90% ышаныч белән әйтергә була. Яшьләр тукталышының бүгенге чыгарылышында без нәкъ шушы четерекле темага басым ясарбыз. Яман шеш белән авыручылардан онкология яктырырга мөмкин дигән стереотип бүгенге көндә әле дә булса яши. Әмма бу бары тик миф кына. Бүгенге көндә Татарстаныбызда онкология белән авыручыларга психологик ярдәм күрсәтә торган ике үзәк эшли. Аның берсе ракны җиңәбез, ә икенчесе без бергә дип атала. Акча булган саен без өст-өстенә кием алабыз, машина алыштырабыз, чит илләргә йөрибез. Ә бит шул вакытта кемдер соңгы тиенен дәвалануга җыя. Менә шул чакта кешеләр бер-беребезгә игътибарлырак булыйк дип кычкырасы килә. Соңгы елларда хәйрия концертлары, акциялар оештырыла. Хәйрия фондлары да меңәрләгән сабыйга аяк басарга ярдәм итә. Ракны җиңәбез иҗтимагый оешмасы хәзерге вакытта Россиянең 15 төбәгендә эшли. Татарстандагы үзәк Кёрчаллы шәһәрендә урнашкан. Ракны җиңәбез хәрәкәтенең төп максаты яман шеш белән авыручылар һәм аларның якыннарына табиб, психолог, юрист ярдәмен күрсәтү. Ә пациентлар мәктәбендә табиблар онлайн режимда яңа дәвалану ысуллары турында сөйли. 2007 елдан башлап ракка каршы хәрәкәт форумы оеша һәм форумда катнашучылар барысы да яшәү көче тулы яшьләр. Чаллы кызы Анжела да шундылардан. Узган җәй кояшта кызынганда Анжела күкрәгендә шиш барлыкка килүен сизә. Ә бу 3-нче стадия онкология булып чыга. Скажу, что да, это не простой путь, это очень сложно, но ни в коем случае не надо унывать и опускать руки. Сейчас я нахожусь в процессе лечения. Самую сложную часть, я думаю, я уже прошла. Это химиотерапия. От нее ряд побочных эффектов. Там выпадают волосы, тошнота, рот и другое. Вот это самое сложное, я думаю. Вот. В дальнейшем там идет поддерживающая таргентная терапия, которая блокирует рост раковых клеток. Она не задействует здоровые клетки. То есть если химиотерапия, она убивает и раковые, и здоровые клетки, то дальше вот эта таргентная терапия, она убивает только именно раковые клетки. Она идет как поддерживающая терапия. Сейчас медицина не стоит на месте. Врачи делают все, чтобы с этим диагнозом бороться. И я знаю многих, кто победил этот диагноз, кто живет уже много-много лет. И я также не опускаю руки, я верю, что я справлюсь, и дальше будет все хорошо. Бездә моңа бик ышанабыз, Анжела. Ишетми, белми, күрми калма. 6-8 февраль көннәрендә Казанда мәгариф карьера күргәзмәсе узачак. 8-11 сыйныф укучылары 11 мәйданчыкта төрле һөнәрләр белән танышалар. Син дә кил. If you all keep pulling strings and send on down a message, please light a bulb behind my dreams. I'd just like to know if
you close, and I never thought I'd live this life without your guide. Сәләтле җәй кыш көненнән башлана. Сез моның белән килешәсезме? Сәләт айдаманнары килешә. Һәм айдаманнар мәктәбе бу ел инде 18нче тапкыр үтә. Булачак айдаманнар ниләр белән шөгыльләнә икән? Әйдәгез карап китик. Димәк, Айдаманнар мәктәбе проекты бүгенге көннәрдә 18нче мәртәбә уздырыла һәм җәйге сәләт аланнарында катнашу өчен һәрбер айдаман нәкъ менә шушы мәктәпне узырга тиеш. Әгәр дә ул бу мәктәпне уза алмый икән, яисә катнаша алмый икән, димәк ул җәйге аланнарда эшли алмый. Шуңа күрә дә әлеге мәктәпнең мөһимлеген әйтеп бетергесез зур. Һәм монда булган барлык баш җитәкләр, барлык остазлар, алар барысы да шушы мәктәпне инде узган кешеләр һәм үзләренең тәҗрибәләрендә сөйли алалар, нәрсә кирәк айдаманга, ничек үзеңне тотарга, педагогик ситуацияләрне ничек чишергә, ничек итеп дөрес бала белән эшләргә һәм гомумән сәләт мөхитендә ничек яшәргә. 130 айдаманның һәрберсе ул да булса сойланылып алынган һәм бу мәктәпкә эләгү өчен алар бик зур юл уздылар һәм әле мәктәп беткәннән соң да айдаман булу өчен алар күп этаплар узачаклар. Шуңа күрә айдаман булу җиңел түгел, шул вакытта бик престижный әйбер дип әйтик. Кешенең үз юлы бар. Син үз юлыңны үтеп, нәрсәдер сөйли аласың, ләкин кеше теорияны алып, практиканы үзе үтәргә тиеш. Шуңа күрә безнең мәктәп ул сәләт белән танышуына, айдаманлык һәм айдаман булу ничек ул шуның белән танышуына. Мин инде Айдаманнар мәктәбен 10 елда укыздым, ничә ел узды. Әлбәттә үсеш бар, көннән-көн яңа тенденциялар керә. Безнең вакытта үзенчә булса, быелгы формат көчлерәк дип әйтсәм дә була, чөнки лекциялар форматы да сәгатьләр күбәйде, практик өлеш тә бар. Без дә аларга үзебезнең тәҗрибә белән алмашабыз, шуңа күрә сәләт елдан-ел үзгәрә, үсә бара һәм формат төп кала, ләкин яңалыклар керә, ләкин качество русча әйткәндә үзгәрмәй. Айдаманнар мәктәбендә Айдаманның йөрәге армый кич, чөнки без хәрәкәттә иртә кич. Айдаман ул гомергә син онытма. И несмотря на то, что я полностью русская и плохо знаю татарский, но сәләт помогает мне развиваться. Шуңа күрә сәләт ул эштеле мөхит һәм каждый день я убеждаюсь в том, что сәләт меня развивает и помогает мне узнавать больше новых слов. И я очень люблю татарскую культуру, поэтому для меня это очень важно. Сәләт дөньясына кереп китәргә бик авыр булыр дип уйлаган идем. Тик баш җитәкләр ярдәм кулын сузды. Һәм дә инде менә бейджикларда Айдаман дип язылган. Һәм дә инде бу да минем өчен бик читен иде. Бик сәер булып тоелды башта, чөнки апа дип дә шу инде энекәшләрдән кала бик уңайсыз. Һәм дә инде хәзер без үзебезне Айдаман итеп хис итәбез, балалар белән эшләргә әзер. Кызыклы мастер-класслар булды, дәресләр һәм дә инде бу безгә тәҗрибә өсти һәм дә инде көч биреп тора. Миңа әйттеләр, Салават, 18 яшь тулгач кил безнең Айдаманнар мәктәбенә, үзеңне күрсәт һәм инде киләчәктә балалар белән тормышыңны бәйләргә теләгең булса, безнең Айдаманнар мәктәбенә килеп, укуларны үз һәм инде сәләттә эшләрсең дип әйттеләр. Һәм мин шушы көнне көттем. Хәзер көндә, Аллага шөкер, Айдаманнар мәктәбенең соңгы көнен тәмамлап ятабыз. Мин бу хәлгә бик шат, чөнки инде Айдаманнар мәктәбен бетергәннән соң мин киләчәктә барлык җәй көннәрен балалар белән бергә эшли алам, алар белән ял итә алам. Дуслар, бердә-бер чылмагыз. Мин сау сәламәт. Бүген мин ел студенты исеменә лаек булган хирург-ординатор Андрей Анисимовка күренергә дип килдем. Андрей Анисимов Казан дәүләт медицина университеты студенты, Фәннәр академиясе шәһәр мэры стипендиаты. Кечкенә Андрей бала чагыннан үзенең кем булачагын яхшы белгән. Анисимовлар атаклы табиблар нәселе.
Сейчас нас уже 4 поколения, скажем так, врачей. Мой дед был хирургом, мой отец хирург, заслуженные оба заслуженные врачи Республики Татарстан, старший брат хирург. Ну, я тоже решил не уходить из профессии далеко и продолжить семейное дело, стать хирургом. Нет, никакого разочарования у меня нету по отношению к моей профессии. Во-первых, наверное, скажу опять же, потому что меня туда насильно никто не заставлял идти, это был мой осознанный абсолютно выбор. Осознание профессии, вот самой такой высокой, вот именно хирургии, пришло ко мне после того, как я уехал поработать в район, и я после 4-го курса работал помощником хирурга в Алексеевской районной больнице, понял то, что хирургия, медицина – это именно то, на чем стоит, скажем так, государство, что нужно людям. В самую трудную минуту они идут к врачам. И вот это чувство, когда ты помогаешь людям, иногда даже спасаешь, ну, скажу высоко, спасаешь жизни, неописуемо. Поэтому никакого разочарования нет. Андрей Анисимов Татарстанның ел студенты исеменә лайык булды. Хәзер аны дөньяның теләсә кайсы югары уку йортында стажировка көтә. Когда я стоял на сцене, это, конечно, непередаваемое ощущение, потому что об этой награде говорят как о студенческом Оскаре, и, наверное, это действительно так и есть, когда тебя поддерживают, когда все радуются, когда тебя обнимают. В первую очередь, вот, когда вот уже немножко эти эмоции оседают, я думаю, когда я начинаю уже думать головой, скажем так, не сердцем, не эмоциями, я начинаю понимать, что это ответственность большая и самая главная возможность. Опять же, я повторюсь, это возможность посмотреть за рубежом, как устроена система, ну, в плане именно моего интереса трансплантологической помощи, то есть помощи людям, которым необходима пересадка того или иного органа, вот, и внедрить, попытаться эти знания, применить эти знания, внедрить эту систему в нашей республике. Андрейның фән өлкәсендәге ачышлары инде гамәлдә дә кулланыла башлаган. Я помогал хирургам в 7-й городской больнице внедрять инновационный метод остановки кровотечения из варикозно-расширенных вен пищевода. Вот. Инновационный метод, который был применен в России только в Москве. Андрей яманшыш белән авыручыларга да ярдәм күрсәтә. Студент елларыннан волонтер-медик сафларына кушыла. Онкология – это не приговор. Онкология – это серьезное заболевание, безусловно, но оно преодолимо. И сейчас, опять же, в нашей республике широко работают профилактические программы, лечебные программы на базе республиканского онкодиспансера. Вот. Уже студентов-медиков, вот нас, допустим, у нас есть такая организация «Волонтеры-медики», которые регулярно проводят акции просвещения на тему онкологии. Я скажу так. Это можно преодолеть, но преодолеть это можно только комплексно. То есть не только врач, не только придя к врачу и говоря, давайте вылечите меня, пожалуйста. Это должно быть вместе. То есть пациент должен хотеть вылечиться, врач должен хотеть вылечить пациента. Семья должна поддерживать такого пациента. Любовь, поддержка. Вот в комплексе вот этих вот, скажем так, факторов это заболевание можно победить. Алдынгы егеттән алдынгы киңәшләр. Дорогие друзья, я бы хотел вам пожелать, в первую очередь, и, наверное, единственная вещь, которую я хотел пожелать, это чтобы у вас всегда горели глаза во всем, что бы вы ни делали, потому что только так, если вы будете заниматься тем, что вам действительно нравится, то, чего вы хотите, что приносит вам настоящий, позволю себе сказать, кайф, вы добьетесь больших высот, вы обязательно сделаете что-то великое и будете счастливы сами. 5 ел дәвамында бары яхшы гамәлләр кылу,
изге, саваплы эшләр башкару. 5 ел дәвамында сабыйларга һәм аларның әти-әниләренә ярдәм күрсәтү. Менә инде 5 ел дәвамында Республика балалар клиник хастаханәсендә дәвалану узучы сабыйлар хастаханә палатасында түгел, ә иркен, чиста, матур йортта яши. Әлбәттә, өйне берни дә алыштыра алмый. Шулай да Казандагы Дом Роналды Макдоналды җитәкчесе Юлия ханым Маркова һәм волонтерлар барысында эшли. Юлия ханым, исәннәрмесез? Исәнмесез? Менә бүген без сезнең шушы матур йортыгызга килдек, Дом Роналды Макдоналдыга. Һәм шуны сорыйсы килә, менә безнең сабыйларыбызның иң яраткан бүлмәсе нинди икән? Самая любимая комната наших малышей – это волшебная комната. Я хочу вам ее показать. Әйдәгез. Вот такая необычная у нас комната. Посмотрите, какая она красивая. Очень много цветов. Здесь очень много новых игрушек. И эта комната, она поднимает им настроение и помогает пройти лечебные процедуры более легко. Без инде беләбез, сез бик күп төрле чаралар оештырып торасыз, хайратна диярлек. Һәм менә шушы 5 ел дәвамында сез нәрсәләргә ирештегез? Да, действительно, в доме проходит очень много мероприятий для наших маленьких малышей. Это мастер-классы различные, концерты, спектакли. И, конечно, мы реализуем большие проекты. И действительно, в прошлом году мы начали большой проект «Я мечтаю». Мы начали исполнять мечты детей. И такой самый первый запоминающийся проект – это была коллекция Евгении Трясциной, которую она создала с известными людьми, и мы смогли ее показать на большой сцене всем жителям нашей республики. Вы видите сегодня здесь нашего маленького героя. Действительно, это герой, потому что она создала коллекцию, и она о ней сейчас сама расскажет. Женя, менә Юлия апаң сине инде бик мактады, син шундый хыялланучан, шундый бик иҗади кыз дип әйемәм. Менә хәзерге вакытта син нәрсәләр турында хыялланасың? Я мечтаю стать модельером. Ә мода дөньясыннан кумирың кем синең? Мой кумир из мира моды – это Коко Шанель. Ого! Женечка, а что тебя вдохновило на создание этой коллекции? Меня вдохновили цветы, поэтому моя коллекция называется «Цветочное вдохновение». Это коллекция о летних красках цветов. У меня там есть одуванчик, роза, колокольчик и лилия. В этом проекте мне помогали волонтеры, а после я познакомилась с модельером Султаном Салиевым. Да, действительно, волонтеры Дома Рональда Макдональда помогают. То есть мы приходим с мастер-классами, мы занимаемся различной лепкой, вырезанием. То есть и на самом деле это помогает родителям, потому что они немножко отдыхают, потому что здесь они находятся очень часто с ними. То есть нет свободного времени. И занимаясь с детьми, допустим, проводя мастер-классы, разные игры, родители отдыхают, у них появляется свободное время. Женя, Карина, рәхмәт сезгә бик зур. Юлия ханым, менә сез бит инде әйткәнемчә гел нинди дә булса проектлар оештырып торасыз. Алга таба безне тагын нинди хәйрия чаралары көтә? 10 марта в этом году мы проводим большой благотворительный концерт «Пой, танцуй, добро» от звезд татарской эстрады. И нас очень радует, что этот проект стартует весной 10 марта, когда расцветает, начинают цветы, расцветает вся природа. Все собранные средства этого проекта пойдут на поддержание работы нашего домика, Дома Рональда Макдоналда. Рузилә белән сөйләшеп утырып, илһамлай башланганын сизми дә калганмын. Бүген миндә кунакта кыю, шул вакытта ягымлы, моңлы тавышлы Рузилә Булатова. Барын эзли, күктә карлыгач, ярыны көтүп, сайрый сандугач, зәңгәр күкләр сөйләрендә, мине бәхетле yanıda seni bulgaç, seni karlıgaç, beni bit sanıdığaç, sayraşabaz günde tantuğaç, karlıgaçım, sanduğaçım diyem,
матур яшик гомер бер булгаш. Мен Чермешен районында, Чермешенде туып үстем. Ижад юлымны инде кичкенеден үк башлап киттем мен. 2008 елда беренче тапкыр сәхнәгә аяк бастым. Ул да булса Чермешен гүзәллек конкурсы иде. Мин музыкаль көллиятенә керергә булдым. Анда инде мин 4 ел укып, аны тәмамлап, бу елны инде мин Казан дәүләт сәнгать институтына кердем. Нерахатовна классына инде. Хәзер инде менә беренче курста белем алам. Сәхнә образлары шундый күп төрле һәм оригиналь. Син аларны үзең уйлыйсыңмы? Образларны инде миңа әнием булыша уйлашырга. Барлык дизайнын, барлык детальләренә хәтле без аның белән бергә уйлап инде шул уебызны чынга ашырабыз. Сине Фәрит Низамиевның клибында да күргән идем. Ничек килеп чыкты ул мен клипта төшү? Син бренди кастинг уздыңмы? Сез әле ялгышмасам, аннан соң концертлар да оештырдыгыз бергәләп. Иң беренче итеп Фәрит миңа социаль челтәргә язып, үзенең клибында катнашырга, актриса буларак катнашырга миңа тәкъдим итте. Мин инде бу мөмкинлектән баш тартмадым, чөнки минем өчен бу ниндидер бер яңалык. Чөнки әлбәттә минем аңгыйча клиплар бар иде, ләкин менә кеше клибында актриса буларак төшү минем өчен ниндидер бер кызыклы момент иде. Аннан соң инде без Фәрит белән аралаштык, инде булай теге дусларча инде. Düşlerimə minim yüşkürəsin, Qaraşların şunuday sağışılı, Yüreğimini uşuqa qasıb düzəm, Uzub bulmay uzub yazmışlı. Татар эстрадасында ким белән дә булса дуэт җырлау хыялы бармы синдә? Шундырысын гына әйткәндә, ул турыда уйлаган булмады, чөнки мин ничектер аңа нейтральный дип русча әйткәндә нейтральный карыйм. Чөнки хәзер инде күп җырчылар бар дуэтта, гомумән татар эстрадасында җырчылар күп. Һәм һәрбер кеше үзенең ниндидер бер тиешле урынын яулый алырга тиеш. Син гарлыгаш, мине бит саныдугаш, сайрашабыз күндә таң тугаш, барлыгашым, сандугашым диеп, матур яшик гомер бер булгаш. Сезнең өчен тарихи тукталыш. Быел 2 февральдә Сталинград өчен барган бәрелешләрдә җиңүгә 76 ел булды. 125 көн барган кан кыйгыш сугышлардан соң фашистлар кире чигенә. Һәм бу бөек ватан сугышында хәл иткеч бәрелешү була. Агымдагы атнада республикабыз мәктәпләрендә әлеге бәрелешүдә катнашкан милләттәшләребезне искә алдылар. Елдагыча Казан шәһәренең 101 номерлы мәктәбендә Ленинград блокадасында һәлак булганнарны искә алып китү кичәсе узды. Дело в том, что школа непосредственно работает по направлению сохранения именно истории города-героя, блокадного города-героя Ленинграда. Очень много направлений как поисковой работы, так и научно-исследовательской и музейной педагогической практики. То есть работает музей, единственный в Республике Татарстан. И, естественно, дети являются основными теми, кто работает, созданы поисковые отряды, музейные отряды, которые пытаются сохранить вот эту память об истории блокады и делают очень много в школе. Из неба, из воды они глядят, напоминая мне и Ленинграду, что эти звезды — слава всех солдат, прорвавших ненавистную блокаду. С тех пор прошло много лет, но мы, ленинградцы, очень хорошо помним каждый из 900 дней блокады, так как каждый день был битвой за собственную жизнь, с голодом, холодом и битвой за Ленинград. Biz şunday ağır условияда сугыштан соң да бик җиңел булмады. Чирек бәрәңге ашап, авыр условияда ян иш ягып, бер класста укыдык, бер класста 2 класс. Хәзерге балалар бәхетле, чиста, җылы бүлмәләрдә укыйлар. Без укыганда мич ягыла иде, тетен, диларикалар киеп укый идек, бик авыр. Холодный, ровный свет книг, снега сияют иступленно, со стеклянной вышины,
Кунаклар өчен концерт номерларыннан тыш Волонтеры Победы хәрәкәтеннән җиңү хатлары дигән акция әзерләнгән иде. Балаларның номерлары һәркемнең йөрәгенә үтеп керерлек булды. Дөньябыз тыныч, күгебез аяз булсын дигән теләктә калабыз. Ведь мы же с тобой, ленинградцы, мы знаем, что значит война. Ведь мы же с тобой, ленинградцы, мы знаем, что значит война. Ты помнишь, руины дымятся, и чей-то оборванный крик. Но каждый здесь был ленинградцем, ребенок, солдат и старик. Бүгенгә ярты сәгатьлек тукталышыбыз азагына якынлашты. Синең белән Айзилә һәм Ваня булдылар. Очрашканга кадәр. Сау бул. Татар яшьләре